Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз. Гамәлләребезнең начарыннан аңа сыенабыз. Аллаһ Тәгалә кемне туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк һәм шаһитлык бирәм Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйт якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Бүген сүзебез гафләт турында булачак. Гафләт дигән сүз татар телендә кулланыла. Ләкин инде күп кеше аның мәгънәсен төгәл белеп бетерми. Бу сүз нәрсәне аңлата соң? Бу сорауга инде шундый җавап бирергә була. Гафләт ул Аллаһ Тәгалә биргән чикле һәм кыска гомерне бушка уздыру, файдасызга, кирәксез эшләр белән шөгыльләнеп уздыру. Гафләт чиренең җимешләре кешене бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетсез итә. Гафләт инде ул шушы рухи авырулардан булган авыру. Аллаһ Тәгалә Кешене бу чирдән Коръән аша кисәтеп, аны куркыныч авыру булуын аңлатты. Ягъни шушы гафләт инде ул ахирәтне онытып, тулысынча дөньяга бирелеп яшәү, ягъни дөньяга бирелеп яшәүдән гыйбарәт. Әгәр дә кеше гафләт белән чирләсә, аның акылы була торып та, Ул ни өчен тууын, ни өчен яшәгәнен белми. Дөньяның асыл мәгънәсен күзе була торып та күрми, колагы була торып та ишетми. Шул сәбәпле ул хайваннан бер нәрсәсе белән дә аерылмый башлый. Хәтта инде Аллаһ Тәгалә каршында аннан да түбән дәрәҗәдә булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва лакад зарана ли җәһәннәмә кәсиран минәл җинни вәл инси ләһум кулубун ла яфкаһуна биһа ва ләһум әгъюнун ла юбсируна биһа ва ләһум азанун ла ясмәуна биһа улаика кәл әнъами бал һум адалл Улаика хумул гафилун. Дөреслектә без җәһәннәмгә бара торган бик күп җеннәрне һәм кешеләрне барлыкка китердек. Аларның йөрәкләре бар, аның ярдәмендә хакыйкатьне аңламыйлар. Аларның күзләре бар, аның ярдәмендә хакыйкатьне күрмиләр. Аларның колаклары бар, аның ярдәмендә алар хакыйкатьне ишетмиләр. Ул кешеләр хайваннар кебек, бәлки алар хайваннарга караганда да адашканрак. Менә шулар инде алар гафилләр, белә торып, Аллаһка гыйбадәт кылуны калдыручылар. Гафләт чире әгәр кешедә булса, ул инде бөтен көчен бу дөньяда, бу дөньяны төзү өчен генә бирәчәк. Ул Аллаһ ризалыгына, аның рәхмәтенә, җәннәтенә алып бара торган гамәлләргә игътибарын бирмәячәк. Аның әлеге гамәлләр бөтенләй кызыксындырмаячак. Бу кеше дөньяда үзен үзенә алтын сарайлар төзи, ә ахирәттә инде утлы чокыр казый. Андый кеше гөнаһлар кылырга, бозык гамәлләр кылырга куркмый. Киресенчә, аларны эшләп, үзенә ләззәт ала. Гафләттә яшәүче кеше авырлык килгәндә генә Аллаһ Тәгаләне искә төшерә, рәхәт чакта Аллаһ Тәгаләне оныта. Әгәр дә инде бу кеше гафләттә яшәп, үлеп китсә, аның барасы урыны җәһәннәм булачак. Ни өчен кеше шушы гафләттә яши? Моның төп сәбәпләре э, дөньяны чиктән артык ярату. Дөньяны ярату белән бөтен ялгышу, дөньяны ярату менә шушы бөтен ялгышуларның башы булып тора. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Я'ламуна заһиран минәл хаятид дөнья ва һум анил ахирати һум гафилун." Алар дөньяның тормышын Тышкы ягын беләләр, ә ахирәт турында алар гафилләр ди. Ахирәткә карата гафил кешеләр дөньяны өстен күреп, ислам дине хөкемнәрен белмәүче кешеләр. Алар кыямәт көне Аллаһ Тәгалә каршында хисап бирүне бирүгә әзерләнмиләр. Чөнки алар кыямәт көне җәннәт, җәһәннәм турында бер нәрсә дә белмиләр һәм инде белергә дә теләмиләр. Бу кешеләр дөнья тормышының тышкы ягын бик яхшы белә дигән сүз, ул инде э, аны алып, тормышны алып бару, акча эшләү, җир эшкә, эшкәртү, яшәргә кирәк булган кирәк яракларны җитештерү э, әйтик, нәрсәләре керә. Хәсән әл-Басри рахимахуллаһ әйткән, Аллаһ белән ант итәм, аларның берсе, ягъни гафилләрнең берсе, э, аларның аларга ди бер дирхәмне алса ди, тырнак өстенә куеп, аның авырлыгын әйтеп бирә алырга алалар ди. Ә инде үзе намаз да укый белми ди. Кешенең гафләттә яшәүнең төп сәбәпләре беренчесе инде ул Аллаһ Тәгаләне белмәү, аның исем-сыйфатларын белмәү һәм инде ислам динен белмәү. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: "Фә'ләм әннәһу ла илаһа иллаллаһу вастагфир лизамбика ва лил муъминина вал муъминат, валлаһу я'ламу мутақаллабакум ва масвакум." Бел, дөреслектә аннан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Һәм мөэмин ирләргә һәм хатыннар өчен Аллаһтан гафу итүне сора. Аллаһ сезнең көндез һәм төнлә нәрсә эшләгәнегезне белә. Бу аять турыдан-туры кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең бөек кодрәтле зат булуын э, өйрәнергә куша. Аллаһ Тәгалә фәаләм ди, бел ди. Ягъни Аллаһтан, ягъни Аллаһтан башка, ягъни гыйбадәткә лаеклы зат юк икәнен бел дип Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә боера. Һәм инде моңа инде менә шушы беренче чиратта Аллаһ Тәгаләнең барлыгына һәм инде бер Аллаһ Тәгалә генә бөек зат булганлыгына э, ишара итүче галәмәтләрне э, өйрәнүне күрсәтә. Аның исем сыйфатларын өйрәнүне э, безгә аңлата. Бер хәдистә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһ Тәгаләнең ди 99 исеме бар ди. Кем ди аны санаса, э, җәннәткә керә ди. Инде бу хәдистә э, ул аны ятласа дими, ә санаса дип әйтә. Һәм инде шушы санаса дигән э, сүзнең мәгънәсе, ул инде аны Э, мәгънәләрен, ягъни тышкы э, сүзләрен генә ятлау түгел, ә инде шушы Аллаһ Тәгалә исемнәрен, беренчесе ул аны ятлау, Аллаһ Тәгаләнең 99 исемен, аннан соң аның мәгънәләрен өйрәтү һәм инде өйрәнү, һәм инде өченчесе ул исемнәр нигезендә гамәл кылу. Ягъни, мәсәлән, э, Аллаһ Тәгаләнең Гафу итүче дигән исеме бар. Әгәр кеше шушы исемне ятлап, Э, аның белән гамәл кылырга теләсә, ул да инде гафу итүче булырга тиеш. Э, башка исемнәрен ятлап, мәсәлән, йомшак, Аллаһ Тәгалә йомшак булса дигән исемне ятлап, ул инде үзе дә э, әйтик, бөтен әйтик кешеләргә, хайваннарга, бөтен нәрсәләргә карата йомшак була. Һәм башкалар. Һәм инде э, шулай ук инде шушы исемнәрне кулланып, инде ул дога кылса, менә шушы Аллаһ Тәгаләнең 99 исемен санаган була. Ягъни аны ятлап, аны мәгънәләрен өйрәнеп, шушы исемнәр белән гамәл кылса, э, һәм инде дога кылса исемнәре белән, ул инде менә шушы 99 э, исемне санаган була. Һәм иншалла Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән э, җәннәткә керүгә бер сәбәп булачак. Һәм инде әгәр кеше Аллаһ Тәгаләне Аллаһ Тәгалә турында күбрәк өйрәнсә, ул инде менә шушы гафләт чиреннән котылачак. Аннан соң икенче төп сәбәп ул инде гөнаһлар кылу. Кешеләрнең гафләттә булуының шушы төп сәбәпләренең берсе ул гөнаһлар кылып ләззәтләнү. Шушы гөнаһлар кылып рәхәтлек үзенә табу. Мәсәлән, хәмер эчү, тәмәке тарту, зина кылу кешеләрне Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан ерагайта. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылмауга сәбәп була. Бу гөнаһлар аның аңа рәхәтлек бирә. Шуңа күрә дә инде ул гафләттә, ягъни дөньяга, дөньяны, дөньяга бирелеп, ахирәтне онытып яши. Аллаһ Тәгалә шушы гөнаһларның зарары турында Коръәндә әйткән. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم Әгәр аларга безнең аятларыбыз укылса, алар әйтәләр, бу элеккеләрнең әкиятләре. Аларның йөрәкләре даими рәвештә кылган гөнаһлары каплады. Дөреслектә ул көнне аларга Раббылары күрсәтелмәячәк, соңыннан алар җәһәннәмгә кереп, анда яначаклар. Хәсән әл-Басри рахимахуллаһ әйткән, йөрәкне гөнаһ каплау, ул йөрәк сукырайганчы э, гөнаһ өстенә гөнаһ кылу. Соңыннан алар җәһәннәмгә кереп, э, менә шушы гөнаһлар кылу сәбәпле э, җәһәннәмдә яначаклар. Менә шушы гөнаһ өстенә гөнаһ кылу, ул инде менә шушы йөрәкне үтерә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, гөнаһның гафләткә алып баручы сәбәп икәнлеген аңлатып, бер хәдисендә болай дигән. Дөреслектә, әгәр кеше бер гөнаһ кылса, аның йөрәгенә бер кара тап куела. Әгәр дә ул бу гөнаһтан туктаса, Аллаһтан гафу итүне сораса, тәүбә итсә, аның йөрәге бу кара таптан чистара. Әгәр инде ул бу гөнаһка кире кайтса, э, ул аны тагын э, ул аңа тагын өстәләчәк. Һәм аның йөрәге капланачак. Менә шул инде ул Аллаһ Тәгаләнең әйткән гөнаһларын э, гөнаһның каплавы дигән сүзе, ягъни аларның йөрәкләрен даими рәвештә кылган гөнаһлары каплый дип әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ибн Аббас радияллаһу анһу әйткән, изгелек кылган кешенең йөзендә яктылык, Күңелендә нур, ризыгы киң, тәнендә көч була. Ә башка кеше һәм башка кешеләр аны ярата ди. Гөнаһ кылучы кешенең йөзе кара ди, күңеле караңгылык, э, ризыгы тар һәм инде аны башка кешеләр күрә алмый дип әйтә. Ягъни шушы гафләткә төшүнең бер тагын бер төп сәбәбе инде шушы гөнаһлар кылу. Һәм инде өченчесе инде төп сәбәп ул инде гафил дуслар белән аралашу. Әгәр дә кеше ислам диненнән ерак булган, гөнаһ кылучы, э, гомерләрен гафләттә уздыручы кешеләр белән дуслашса, алар белән йөрсә, э, алар инде аны үзләренә ияртәчәк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә гафилләр белән дуслашып, э, һәм инде ахирәттә инде җәһәннәмгә кергән кешенең сүзләрен Коръәндә китерә. Аллаһ Тәгалә әйткән: Я вайлата лайтани лам аттахиз фуланан халила лақад адаллани ани зикри ба'да из джаани ва кана аш-шайтану лил инсани хазула. Нинди кайгы миңа? Әгәр дә мин шул кешене дус итеп алмаган булсам, җәһәннәмдә булмас идем. Миңа Аллаһ турында хәбәр килгәннән соң, ул мине адаштырды. Шайтан кешеләрне дөрес юлдан тайпылдыручы зат булды, дип әйтә. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, начар дус белән яхшы дус дусның тәэсире турында бер хәдисендә әйткән. Яхшы ипташ яхшы иптәш белән начар иптәшнең мисалы исле май сатучы белән тимерче э, күреген өрдерүче кешегә охшаган ди. Хушбуй сатучы яки сиңа исле май бүләк итә, яки син аннан аны сатып аласың, яки аннан сиңа тәмле ис сеңә ди. Ә тимерче ди, э, тимерче күреген өрдерүче яки ул синең киемеңне яндыра, яки ди, аннан начар ис сиңа э, сеңәчәк ди. Ягъни кешенең дусты инде әйтик, дөньяга бирелеп, ахирәтне онытып яши икән, э, инде кешене ул үзенә таба тартачак. Һәм инде ахирәттә дә кеше э, таква булган, таква булган, ягъни Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта исендә тоткан кешеләрдән кала бөтен дуслары да аңа дошман булачак. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Әл-ахиллау бa'да әл-ахиллау яума изин бa'духум ли бa'дин адуввун илля муттакин". Ягъни дуслар ди, кыямәт көнендә бер-берсенә дошман булачаклар ди, иллә мәгәр тәкъвалардан кала ди. Тәкъва булган, Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, тыелганнарыннан тыелып, Аллаһ Тәгалә истә тотып йөргән бәндәләр генә, әйтик, бер-берсенә дошман булмый. Ә инде гафләттә булган дуслар булса, инде алар белән кеше дошман булачак. Һәм инде төп дүртенче сәбәп, гафләткә төшүнең сәбәбе, ул инде озак яшәүгә өметләнү. Кешеләрнең күбесе озак яшәүгә өметләнеп, дөньяның ахирәттән өстен күреп яши. Алар фикеренчә, үлергә әле иртә, кеше пенсиягә чыккач, ахирәт турында кайгыртырга тиеш дип уйлыйлар. Шулар инде гомере буе намаз укымыйча, ураза тотмыйча гомерләрен уздыралар һәм инде үзләре дә сизмичә үлеп китәләр. Һәм инде шушы гафләт чирендә үлеп китәләр инде һәм инде гафләттә булучы кешеләр ахирәттә инде бәхетсезлеккә дучар булачаклар. Аллаһ Тәгалә инде безне барчаларыбызны да шушы гафләт чиренә төшмәскә, ахирәт бу дөньяны ахирәткә өстен күрмәскә, бу дөньяда да кирәген әйтик алырга һәм инде ахирәтебезгә дә әзерләнергә барчаларыбызга да насыйп итсә иде. Бәрәкаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафa'на ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуас самиуд дуа. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وارفع راية الإسلام فوق كل شعار ووفق ولاة الأمور إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقيموا الصلاة. Я әйюһән.